Тиздән Карабаш авыл советы авыл биләмәсенең Карабаш авылында өр-яңа заманча спорт мәдәни үзәге һәм балалар бакчасы үз ишекләрен ачачак. Бүген биредә зур оешканлык белән төзекләндерү, яшелләндерү эшләре бара. Шушы көннәрдә Карабаш урта мәктәбе укучылары, район үзәгенең спорт мәктәбе һәм авыл биләмәсе хезмәткәрләре бергәләп республиканы чистарак итәбез девизы астында үткәрелүче «Агач утырт, гомер бүләк ит» акциясе кысаларында көннең болытлы булуына карамастан дәртләнеп, үзәк территориясе буйлап изге эш башкарды. Агачлар утыртты. Бүген Карабаш урта мәктәбе укучылары, район мәгариф бүлеге белгечләре белән берлектә миләш агачлары утыртуны оештырдык. Бүген инде без 100-гә якын миләш агачлары утырттык. Аннан алданрак 250 төп карагат куаклары утырткан идек. Утырткан агачларыбыз мул уңыш бирер дип өметләнәбез. 5 октябрь көнне Башкортстанда шул исәптән безнең районда матур чара «Яшел Башкортстан» акциясе үтәчәк. Бу көнне район оешмалары, предприятие, учреждениялары хезмәткәрләре каен, миләш, юкә, чыршы һәм нарат кебек агач үсентеләре утыртуны оештырачак. Теләге булган һәр кеше акциядә катнаша һәм үз агачын утырта алачак. Акцияда катнашучыларны агач үсентеләре белән урманчылар тәэмин итәчәк. Бергәләп, күмәк көч белән районыбызны яшелләндерик. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.